Алдагы матур котлау сәламебез зур Чиркли авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Юсупов Рафаил Равил улына юллана. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Әлфия, балалары Наил, Зөлфия, Наилә, тормыш иптәше Руслан, оныклары Ринат, Марат, Алсу, Камилә, Дамир котлап иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ир-ат. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмендә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, яратканым гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан сөекле кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомереңнең бизәге, балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа чиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер елларыннан, терәк кенә булып кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, яратамын сине, бәгырем. Әтиебез безнең горурлыгыбыз. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кешен үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти, әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Безнең дә әтиебез бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Безнең әтиебез, әниебез безне бик яраталар. Без шатлыкларыбызны да, борчылуларыбызны да аларга сөйлибез. Алар безне аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Бүгенге көндә әткәй белән әнкәйдән еракларда яшәсәк тә без күңелебез белән алар янында. Олы тормышка бастырып, безгә һәр төрле яктан да ярдәм иткәннәре өчен зур рәхмәт әйтеп түбән генә башыбызны иябез. Әтиебезнең туган көне, без янында булырбыз. Табынына кайнар чәйне ясап әткәй куярбыз. Һәр вакытта күңелебез белән без әтиебез янәшә. Газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә, йөзеңнән үбеп алып. Нәселне дәвам итүче, һич шиксез әти кеше. Шуңадыр әти кешенең бик җаваплы өлеше. Бүген синең 60 яшең, син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора әй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй кешең. Хөрмәтле Рафаил Равилевич, матур юбилеегыз мубарәк булсын. Алдагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти, әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк.
Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән юкка чыга ару талулар. Сый-хөрмәтле өстәл яннарында ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен дуаларга булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез